Очередное теплое поздравительное письмо мы шлем в поселок Новоспасское Ульяновской области. Сегодня свой день рождения празднует замечательный сын, любящий супруг и просто обожаемый отец Эдуард Алышев. С торжеством жизни спешат его поздравить любящие родители: мама Муршида, отец Михран, любящая супруга Альфия, дети Эмиль, Арина, Алина, Эвелина и Эдгар. Дорогой мой сын, в моих воспоминаниях столько трогательных картин твоего детства. В моем сердце огромная любовь, которая росла и развивалась вместе с тобой. Сейчас мы видим взрослого, мужественного, умного, целеустремленного мужчину. Твои честь и достоинство, независимость и надежность – наша гордость. Тот далекий 1981 год подарил мне счастье материнства. Так быстро пролетели годы. Окончив школу, ты реализовался в жизни. Вместе со своей любовью, нашей прекрасной снохой, которую мы любим больше, чем родную дочь, с Альфиюшкой вы растите 5 наших самых любимых и дорогих детишек. Мы счастливые родители, ведь у нас есть такой классный сын, как ты. В твой день рождения мы желаем тебе фантастического везения и мега-удачи. Быть любимчиком у судьбы выпадает не каждому. Мы желаем, чтобы судьба тебя обожала, дарила веселые сюрпризы, перспективные шансы и щедрые подарки. Пусть твоя дорога по жизни будет красивой и триумфальной. Пусть в твоей жизни всегда будут только искренние люди, положительные эмоции, сильная и чистая любовь. Ты очень солнечный, улыбчивый и замечательный человек. Пусть любимое дело приносит только удовольствие и радость, а в семье всегда царит любовь и гармония. Хоть стал уже совсем ты взрослым, и все решения принимаешь сам, но все равно любимым ты сыночком и дорогим быть для нас не перестал. Тебя сердечно мы сегодня поздравляем в чудесный день рождения твой, и быть хранимым ангелом желаем, здоровым, крепким телом и душой. Пускай, сынок, с тобою рядом будут те, кто тебя не кинет, не предаст, кто, если что случись, не позабудут, кто руку помощи всегда свою подаст. Ты только будь решительным и смелым, пусть все мечты исполнятся твои, и добивайся смело своих целей. Всегда себя, сынок наш, береги. Йөрәгебезне тынычландыручы, күзләребезне сыкландыручы, тормышыбызны мәгънә белән тулыландыручы бердән-бер газизыбыз. Һәрбер кеше бала үстергәндә аңа тәрбия бирергә, итәгатьле итеп үстерергә тырыша. Без дә улыбыз Алладан көне-төне сиңа бәхет һәм саулыклы озын гомер сорадык. Син безнең бар теләкләребезне, куйган максатларыбызны да тормышка ашырдың. Яраткан оныкларыбызны безгә бүләк иттең. Бу матур бәйрәмеңдә без иң беренчедән сиңа бар кылган изгелекләрең өчен, йөзебезгә кызыллык китермичә, гаиләбез горурлыгы булып яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Балам диеп üzülә минем сагыну тулы йөрәгем. Син бит улым, бәхетем дә, карт көнендә терәгем. Улым дигән сайын безнең канатлана күңелләр, оныкларга шатланабыз, без бит ялгыз түгелләр. Хәлегездән килә сезнең актарырга тауларны, ешрак килеп җылытыгыз без сагынган җаннарны. Шәйләребез кайнар тора, һәр чак юлда күзебез, сагынабыз балакайлар еш керсәк тә үзебез. Балакаем, котлы булсын синең туган көннәрең, исәнлектә, иминлектә узсынла гомерләрең. Кадерле Эдуард, бар матур теләкләргә дә кушылып, бүләккә күркәм җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Күккә карам, якты кояш булып балкырмын. Өшегәндә сине нурым белән җылытырман, сөеп кышарман. Арыганда балам җилләр булып, чәчләреңне сыйпап үтәрмен. Күлмәгеңне синең җилфердәтеп, әкрингенне арттан этәрмен. Маңа согына яшьләр түкән шакта, җылы яңгыр булып яварман.
төккен шақта, жылы яңғыр болып яуарман көкірегіме қысып, битлеріңнен өбіп юатырмын сені назларман. Адашқанда болытларға қарам, ақ болытлар болып yüzермен, изге соқмақлардан юл көрсетіп, зәңгер көклер болып ағырман. Жылға бойларында басып тұрсаң, бұлқын болып сиңа yüzермен. Нәни шақта кебек аяғымны, йомшақ сулар белән юарман. Маңа соғына яшьләр төккән шақта, жылы яңғыр болып яуарман көкірегіме қысып, битлеріңнен өбіп юатырман сені назларман. Маңа соғына яшьләр төккән шақта, жылы яңғыр болып яуарман көкірегіме қысып, битлеріңнен өбіп юатырман сені назларман. Юатырман сені назларман. Хәсрәтеңне қуып, изге дұға қылып, тұрмыш бәхетләрен тіләрмен.